Сезне Балтай егетләре сәламлиләр. Сезне монда күрүебезгә бик шатбыз. Рәхәт, тыныч. Аңламыйм мин сине, нигә шулай дисең? Ничек инде аңламыйсың? Сәхнә артында тамаша, нәрсә генә күрмисең. Әнә теге якта биеп яталар, әнә бу якта җырлап карыйлар, әнә бу якта укытучы апа сүзләрен кабатлата. Ничек кабатлата, күрсәтә аласыңмы? Менә шулай, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар! Ә-ә-ә! Баш авырта, чынлап торып әйтәм, тотып кара әле башымны. Ә син ничек уйлаган идең? Артистның сәхнә арты тормышы шундый! Артистның ярты гомере сәхнә артында дулкынланып, борчылып, чират көтеп уза инде. Әйе, тормыш бит бу. Әйдә, дустым, сәхнәгә бер әйбәт кешене чакырыйк. Әйдә. Каршы алыгыз, Хәмитова Зилә! Син однокласснигым түгелме?